Резидә ханым, Мизгел бию төркеменең, Мизгел бию ансамбленең бик күп еллык тарихы бар. Таныштырып китегез әле шуның белән. Безнең ансамбль 2007 елда оешты. Ансамбльнең бер чыгарылышы булды инде, кызлар чыгып киттеләр. Безнең бию ансамблендә халык биюләре күпчелек. Иң зур җиңүгез дип сез кайсын саныйсыз? Беренчедән ул Созвездие йолдызлыкта Уникста Казанда 2нче урын дип алсак, икенчесе бергә шул танцемания конкурсы, ул 3 этаптан тора. Беренче этап аның Санкт-Петербург шәһәрендә, без анда лауреат беренче урын алып кайткан инде. Менә күптән түгел генә без Мәскәүдән кайттык, лауреат 2нче урын алып кайттык. Һәм 3нче этабыбыз булып безнең Франциягә, Париж шәһәренә январь аенда шушы конкурсның 3нче этабы безнең өчен зур алдагы безнең планнар. Парижга барасыз дигән хатны күргәч, ниндирәк хисләр кичердегез сез? Без кызлар белән кочаклаштык, кычкырдык та, еладык та, кызлар. Безнең эмоциялар шундый, без нык сөендек инде. Хәзер шуңа җыенабыз, кызлар. Тагын бер соравым бар иде. Сезнең ансамбльдә шөгыльләнеп, киләчәктә үзенең һөнәр итеп сайлаган кешеләр бармы биюне? Укучылар. Әйе, ундый кызларым булды. Үз һөнәрләрен бию укытучысы булып хәзер эшләп килүче кызлар да бар. Һәм менә кызларым арасында да планнарында шундый бию көллиятләренә керергә планнар коралар. Сезнең костюмнарыгыз шул кадәр матур, аларны алырга кемнәр ярдәм итә? Безнең костюмнар чыннан да бик матур, чөнки аны безнең уңган, булган алтын куллы әнибез тегә. Ул безнең Шәһразиева Аделинның әнисе була. Ул безгә костюм, без бергәләп костюмның биюгә ничек туры килүен, костюмны бергәләп сайлыйбыз, бергәләп уйлыйбыз. Баштан аякка хәтле. Аяк дигәннән читекләребез, карагыз әле, аларны безнең әниләр без үзләре ясады. Илмир Рамилевна безгә читекләрен тегеп бирсә, менә башкорт читекләрен быел тектек. Башкорт читекләрен барсын да әниләр үзләре ябыштыра. Менә бу матур узорларны да, менә бу тәңкәләрне дә, бу тәңкәләрне безнең әниләр менә шулай бергә бер команда булып эшлибез инде без. Алар да авырыксынмыйлар. Шулай чакыргач, кәрзин кирәкме? Әтиләр безгә менә бу тиеннәрне тишеп бирәләр. Әтиләргә дә эш җитә. Бер елны без кәтмән дип әйтәбез инде. Тяпка дип әйтәбез инде. Кәтмәннәр белән бию куйган идек. Анда әтиләр эшләп бирде 12 кәтмән. Шундый матур костюмнарыбыз өчен безнең төрле шәһәрләргә барырга, төрле конкурсларда үзебезне күрсәтергә мөмкинчелек биргән әти-әниләр безгә зур рәхмәтебезне әйтәсебез килә. Аларсыз без мондый уңышларга да ирешмәгән булыр идек. Рәхмәт сезгә, әти-әниләр. Рәхмәт! Танцеманиянең 3нче этабына барырга, Франциягә, Париж шәһәренә барыр өчен иганәчеләр, спонсорлар табылса, без бик